Яңа Карамалы авыл клубы каршында эшләп килүче яшь йөрәкләр бию ансамбле быел үзләренең 10 еллыкларын билгеләп үтәләр. 2009 елда эшли башлаган ансамбльне бүген дә 70-80 яшьлек әби апалар тәшкил итә. Биюләрне инде менә без дүртле биюннән башлаган идек. Мин апаларыбыз өлкән яшьтә. Алар инде үзләренең яшь чактагы биегән биюләре белән сәхнәгә менделәр. Мин өйрәтмим аларны, мин тикшереп кенә торам димме, көйләрен әзерлим. Алар үзләре күнегүләрен искә төшереп, үзләренең яшь чактагы биюләрен сәхнәгә куялар. Яшь йөрәкләр ансамбльләренә йөрүче өлкәннәр биюләрне үзләре уйлап табалар. Яшь вакытларында биегән элементларны искә төшереп, аларны бергәләп яңарталар, тагын да баеталар. Клубны онны битергәчтен дә эшләй башладым. Клуб салынгачтын да октябрь бәйрәменә чыктык. Шунда 13 ел эшләдем. Биянам ошолангачтын фирмага кирдигәчтен гариза язып барган. 13 ел эшләгән кешене чыгармайбыз, берәр жол ит дидиләр. Шуннан барып катнаштым инде клубта. Яшь чактагы биюләрне биюгә өйрәттек, башта бирле бию өйрәттек. Анан икеле, анан ишле, анан дүрткә күчтек. Безнең бию бит икенче формарак инде, элеккеге кешенең биюе. Бүтән җиргә куя барсак та яратып каршы алдылар, күп итеп кул чабып, бик хөрмәт иттеләр. Мөслимгә барсак та шундай олы яшьтә дә шулай итеп матур итеп биегәннәренә сокланадыр. Миңа инде Филиза Сәрмәди апа операция ясатты, нителмәсем икән, Зуфия апа чыга алмасым икән дигәчтен башта каушап калдым. Өйрәнерләрем икән, ул элек баскалаган бар инде биергә. Аннан соң инде алар үзләре дә риза булгачтан чыгып мин алар белән бии башладым. Мин алар нәрсә кушалар, шуны эшлим мин. Без элек үзебез торган әле клубларга, концертка куяйык, биегә дип. Аннан соң эшле бии башладык. Аннан шулай итеп җыелып дүртле бии башладык инде. Бик матур, бик ошаталар инде, сәламәт булып, шушлай җөрергә язсын инде шул. Барган сайын, концертларга барган сайын яхшы итеп каршы алалар, рәхмәт әйтеп калалар. Зур яшьтәге булса да, мин 70-тә инде хәзер. Шушлай итеп биеп җиргәстен рәхмәт сезгә апа, сәламәт булыгыз дип калалар инде менә шул. Тагы күңел күтәрелеп кайта. Күңел күтәрелеп кайта да, тагын әйтсәләр, тагын барасы килә. Бармайбыз. Яшь йөрәкләр ансамблен авылдашлары гына түгел, башка күрше-тирә авылларда да яхшы беләләр. Алар хәтта Актүбә поселогына да концерт куярга барганнар. Яшь йөрәкләр әле алга таба да матур чыгышлары, дәртле биюләре белән озак сөендерерләр. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.